В этом доме Пастернак, прототип доктора Авдеева. Чистайның нәк үзәгіндәге сәудәгәр Чукашовлар йырты инқилаптан соң мында табиб Дмитрий Авдеев күшінем. Оның образы бойынша Борис Пастернак доктор Живаго романын ижад иткән. Хәзер бу йыртта шуша әсәргә багышланган музей ашмақшылар. Аны БРИКС банкы программасы акчасына цикләндерәчәкләр. Проектлар бүгінгендә инде тәмамланып киләбез. Хәзер инде китәбез зурдап эшләр башланды. Менә шушы эшләр он бер объект полностью тулысынча реставрацияланырга тиеш. Тагын 6 объектта анда фасадлар, түбәләр ясаларга тиеш. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча Дәүләт комитеты коллегиясе утырышының быел Чистайда узуы юкка түгел. 2010 елда шәһәр Россиянең тарихи җирлекләр реестрына кертелде. Монда 204 тарихи һәйкәл бар, әмма аларның күбесе начар хәлдә. Объектлар БРИКС программасы буенча төзекләндерелмәсә, аларны инвесторлар хисабына ремонтларга кирәк диләр. Чистайның Толстой урамындагы бу йортны исә бүген үрнәк буларак китерәләр. Аны 2022 елның декабрендә җирле эшмәкәр сатып ала һәм бу вакыт Есть опасения, что на некоторые строения мы не сможем найти инвесторов. Без койбер биналарны цикляндырырга инвесторлар таба алмасбыз деп уйлайбыз. 4 йортны 5 тапкыр сатып карадык, әмма моңа алынырдай эшмәкәрләр барыбер табылмый. Аларны проектларның кыйммәт һәм ремонтның катлаулы булуы куркыта. Элементы дома утратили эксплуатационные свойства. Шундый ук проблема Алабугада да бар. Ул да федераль реестрда торам. Бүгенге утырышта әйтүләренчә, тарихи йортны инвесторларга кайчак 1 сумга сатып җибәрү генә җитми. Алабуга җитәкчелеге аларны салымнан азат итәргә кирәк ди. Янга калган акчаны төзекләндерү өчен тотарга булам. Алабугада ел дәвамында ил күләм проектлар буенча күп эш башкарылган. Внимание нужно в разы больше, чем новым строением. Яңа төзелгән объектлар белән чагыштырганда тарихи биналарга игътибар күбрәк кирәк. Без дәүләт бюджетыннан бүлеп бирелгән 143 миллион сумга Шишкин буаларын киңәйтергә ниятлибез. Бу эшкә акчаны уңайлы шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча алдык. Елның зур бер казанышы КФУ обсерваторияларының ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегенә кертелүе, шулай ук Фешин исемендәге училище, Казан Кремленең Спас манарасын цикләндерделәр, хәзер Мәрҗәни мәчетен ремонтлыйлар. Балык бистәсенең Олы Елга авылындагы мәчет белән Камы тамагындагы Кләр авылы чиркәве цикләндерелә. Сохранение деревянного зодчества. Республикада агач йортларына борынгы алымнар буенча цикләндерәбез. Бүген бездә махсус җайланмалар урнаштырылган стаханәләр бар. Анда тимерче, бакырчылар бу объектларның өлешләрен ясый. Аларның осталыгы сакланып калсын өчен, Татарстанда студентлар өчен махсус мәгариф үзәге булдырырга кирәк дип уйлыйм. Быел БРИКС илләре саммитына әзерлек барышында КФУның төп бинасын, дистәләгән торак йортының фасадын яңартырга җыйналар. Шулай ук Биектауның Айбаш авылында көчле җил вакытында манарасы сынган мәчетне, башкалада Кабан арты гыйбадәт хәдәсен цикләндереп бетергә планлаштыралар. Иң мөһиме һәр тарихи мирас объекты туристларны җәлеп итеп торырга тиеш, ди Лейла Фазлыева. Чистополь абсолютно точно просел в количестве турпотока. Быел Чистай туристлык агымын киметте, Алабуга киресенчә кунаклар саны артты дип мактана ала. Туристлар белән эшләүегез өчен рәхмәт. Татарстан дигәндә кеше Алабуганы күз алдына китерә. Бу район җитәкчелегенең казанышы. Чистайда туристларның кимүен Лейла Фазлыева контрольгә алырга куштым. Шулай ук ул мәдәни мирас объектларын саклау өчен икътисади яктан нәтиҗәле алымнар кулланырга кирәклеген әйтә. Инвесторларны җәлеп итәр өчен белгечләр советы булдырырга киңәш итте. Чистайдан Рүзәл Шәрипов, Лисән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы.